Килмәннән төрле оешмалар күченә башлады. Мәсәлән, Тарих институты үзенең элекке утырган җиреннән башка җиргә күчерелде. Һәм Рафаэль Сократович әйтүенчә, әлеге килеп төпләнгән урынга да алар арбитраж мәхкәмә бинасында утыралар. Оннан да чыгарылачак дип әйттеләр. Менә бу биналарда кем утырачак, кемгә булачак бу биналар, менә шул арбитраж мәхкәмә булган бинада kimler için yasala o нәрсә булачагында? Иң беренчесе, бүгенге шушы ул инде здание присутственных мест дип атала. Ул чыннан да Кремльнең иң таралмаган дип түгел инде, но һәр хәлдә менә Кремльдә бит инде 1000 еллыкка бүтән җилларда, хәтта 2005 елдан башлап та төрле проектлар эшләнде. Күпчелек биналар ремонт, хәтта косметический ремонт булса да үтте. Менә бу бина күптән каралмаган. Ул чиркәүнең мөрәҗәгатьләренә яки аларның теләкләрен белән һич тә туры алар сигналы буенча или сорау буенча эшләнә торган эш түгел. Бу план буенча һәм ул план безнең өчен бик мөһим һәм эчтәлекле дип уйлыйм. Нидән бит инде Кремльдән күптән әле президент Минтимер Шәрипович эшләгәндә конторлар бераз чыга башлаган, күп җирдә музейлар урнашты. Менә мин бу инде Рөстәм Нургалиевичнең бик зур өлеше дип исәплим, чөнки ул аның сүзе бар, аның карары бу очракта ачыктан-ачык. Бу биналар бөтенесе дә музейга була. Димәк, мин дөрес аңлыйм, Тарих институты моңа кадәр утырган бинада ремонт ясалачак һәм арбитраж мәхкәмә бинасында шулай ремонт ясалачак. Алар бөтенесе дә алда берсе музей-заповедникныкы була. Чөнки безнең әле күп әйберләр Татарстан тарихы буенча да бүтән шәхесләргә бәйле мәсьәлә әле ачыкланган, русча әйткәндә визуализировать итә торган әле күп тарихи битләр бар. Кунаклар күп килә хәзер, 2 миллионнан күп. Аның кафесы да барга тиеш, интернет бәлки кафесы да, китапхана түрендә дә кайчакта сүз әйтәләр. Заманча шушы сувенир эшләрен булдыра торган ниндидер ачыктан-ачык күрсәтеп эшләнә торган әйберләрен дә булдырырга кирәк. Шуның өчен музейга бүген площадкалар кирәк, һәм алар булыр дип исәплибез менә шушы ремонт ясалгач.